Күн исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә без Башкортстаннан килгән язучыларны, шагыйрьләрне, әдипләрне сәламлыйбыз. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Мин сезнең белән таныштырып китим коллегаларымны. Закир Әкбәров, язучы, журналист, озак еллар Күмертау шәһәренең Күмертауское время газетасының баш мөхәррире булган, журналистларның Сорос гранты иясе, Баязит Бикбай исемендәге әдәби премия лауреаты. Марат Кәримов, Башкортстанның халык шагыйре. Алик Лукманов, Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстан Республикасындагы вәкиле, композитор, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Илдус Фазлетдинов, шагыйрь, журналист, Тулпар Республика, Башкортстан Республикасы Татар яшьләр журналының баш мөхәррир урынбасары, Башкорт дәүләт университетының татар филологиясе һәм мәдәният кафедрасы доценты, филология фәннәре кандидаты. Һәм Дилбәр Булатова, публицист, Башкортстанда татар телендә иҗат итүче язучы, Тулпар журналының проза бүлеге мөдире, Башкортстан язучылар берлеге әгъзасы. Хәерле көн, исәнмесез, тагын бер кат кунаклар. Беренче сорауны мин Алик әфәнде сезгә бирәсем килә. Ни өчен дигәндә, чөнки сез Татарстан белән Башкортстан татар дөньясын берләштерүче шәхес дип әйтергә була. Без сезне даими Казанда күрәбез. Сез багланышлар алып барасыз. Бүгенге көндә Татарстанда билгеле булмаган башкорт язучылары, шагыйрьләре күпме? Беренче сорау шундый сезгә. Монда инде мин әйтә алмыйм, без андый теге анкетирование үткәрмәдек, сорауларны алай ачыклау максаты куймаган идек. Без инде сезне күбрәк беләбез, чөнки монда инде безгә булыша Татарстан Яңа гасыр радио компаниясе, без инде даими рәвештә шушы тыйнны карап барабыз, Татарстан Яңа гасыр тапшыруларын. Biz Татарстан мөхите турында, Татарстан иҗаты турында, Татарстандагы бөтен кайнап торган тормыш турында һәр вакытта хәбәрдарбыз. Сез безне Татарстанлылар белеп бетермисездер, чөнки безнең телевидениедә, БСТ каналында татар редакциясе юк. Шуның өчен татар тормышларында татар тапшырулары булмый диярлек, яктыртылмый. Шуның өчен менә бу әлбәттә зур кимчелек. Без инде бөтен дөньяга Башкортстан җиреннән, Башкортстан мәйданыннан торып таныла алмыйбыз. Без әле үзебезнең күп яңалыкларны Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясының тапшыруларыннан гына беләбез. Менә шуның өчен без инде шушындый чаралар үткәрә торабыз. Менә бу әлбәттә инде Бөтен дөнья татар конгрессының матурына проектлары бар. Менә шушы иҗат эшләре буенча, безнең эшмәкәрләр эшләре буенча, хатын-кызларыбыз гаилә тормышлары турында. Менә шундый проектлар белән без инде килеп үзебезне таныштырып торабыз даими рәвештә. Һәм ул мин инде уйлыйм дәвам итәр дип, чөнки бу бик тә кирәк нәрсә. Бу бердән бер шундый теге алымнар дияр иде миндә, мен шуңа файдаланырга кирәк мөмкинчелек булганда инде. Бүтәнчә безнең ул хәтле Уфадан торып андый зур таныту ала алмыйбыз Татарстан җирлегендә. Рәхмәт, һәм сезгә тагын бер сорау. Менә берничә дистә ел элек булган дәвергә күз салсак, ул вакытта Башкортстан шагыйрьләр, язучылар сугаручы бер үзәк иде. Һәм татар дөньясына, монда Казанга бик күп башкорт әдипләре, шагыйрьләре килеп төпләнде. Әмма бер соңгы 10-15 елда бу агым тукталды дип әйтергә була. Бу нәрсәгә бәйле микән? Башкортстан ул татар әдәбиятына биргән иң зур, булай әйткәндә, өлеш керткән кешеләр дияр идем әле мин шәхесләр. Ул инде башлана Галиҗан Ибраһимовтан, Мирсәя Амирлар, Мирханага Еникилар, Ахсан Баяннар, Илдар Юзефлар, Радив Гаташлар, монда әле буларга өстәп дисәләрчә кешеләрне, шәхесләрне атап китәргә була. Безнең инде үткән әдәбиятыбыз белән без горурлана алабыз. Чөнки әдәбиятыбыз бик бай. Әмма мен хәзергесе көндә бу прогноз без бердә булай әйткәндә якты түгел. Безнең инде киләчәгебез бик тә мин хафаланып әйтәм, өметле түгел.
Чөнки соңгы вакытларда Башкортстан шигъриятенә дә, язучылар дөньясына да яшьләр килми. Менә безнең әлеге яшьләр арасында шул әдәбиятта кайнаган Нурлан Ганиев бар, менә ул үзе дә монда. Һәм Руслан Сөләйманов Нурланга да инде хәзер иң яшь дигәненә 33 яшь. Бу нәрсә белән аңлатыла. Моның мен ике зур сәбәбен әйтеп китәр идем. Беренчесе, әлбәттә, татар мәктәпләренең ябылуы. Менә шундый куркыныч цифрлар әйтеп китәм. 1997 елда Башкортстанда 1127 мәктәптә татарча укытылган. Хәзерге көндә барысы бу 628 мәктәптә генә. Менә 50 ел эчендә, 20 ел эчендә 500 мәктәп юкка чыккан. Әгәр дә без шундый темплар белән барса, ул шул хәзер инде темп теге булай әйткәндә тагын да куркынычрак. 50 елдан соң безнең булай әйткәндә Башкортстанда бер генә татар мәктәбендә калмаячак. Менә безнең татарча китап укучыларыбыз да булмаячак һәм татар театрларына йөрергә тамашачыбыз да булмаячак. Менә бу иң зур куркыныч нәрсә шул. Аннан соң тагын икенче бер сәбәпне әйтер идем. Соңгы вакытларда әлбәттә менә язучыларның, шагыйрьләрнең, иҗатчыларның хезмәте тиешенчә бәя алмый. Аларның язганнарының китапларына инде булай әйткәндә гонорарлар инде ул исем өчен генә, газеталар хезмәткәрләрендә гонорарлар шулай. Менә бу да миңа калса инде шушы кызганыч хәлләргә, кызганыч күрешләргә китерә. Рәхмәт. Һәм сорау Илдус әфәнде сезгә булыр. Чираттагы сорау. Алик абый, без әле бу мәсьәләгә тагын әйләнеп кайтырбыз бераздан, ярыймы? Хәзер шундый сорау. Башкортстанда татар китаплары чыкмый дип әйтә алмыйбыз без. Менә мин хәзер соннар китерәм, безнең коллегаларга да кызыклы булыр. Казан дәүләт университеты чыгарган Халыкара татарика журналында китерелгән мәгълүматларга караганда, 2016 ел башында Башкортстанның китап нәшриятында татар телендә барлыгы 210 исемдәге әдәби китап дөнья күргән. Шуларның 115-е шигърият, 83-е проза жанрларына карый. Шул исәптән 94 елдан алып бүгенге көнгә кадәр нәшриятта, шушы китап нәшрияты турында сүз бара, төрле әдәби жанрларны берләштергән 12 күмәк җыентыкта татар телендә басылып чыккан. Ләкин менә бу җыентыклар Башкортстаннан ары китми дип аңлыйбыз инде без, чөнки безгә алар килеп җитмәгән. Бу нәрсәгә бәйле һәм моны ничек тә булса төзәтеп буламы бу хәлне? Беренчедән, әлбәттә, китаплар чыгып тора. Аламамы, яхшымы? Нәрсәгә дисәк тә, Башкортстанда сез башкорт язучысы да башкорт язучысы дип кабатлыйсыз. Без башкорт язучылары түгелбез, без Башкортстандагы татар язучыларыбыз. Монысы бер. Икенчедән, татарча китаплар чыгып тора, татарча журнал чыга, әлбәттә, әдәби мөхит бар. Казанга килеп җитмәүнең сәбәбе әлбәттә үзара бәйләнешләр булмауда, җитешмәүдә. Һәм гомумән 20 ел дәвамында без бер-беребездән аерылган хәлдә яшәдек. Чөнки Казан безне искә ала иде, бары тик перепис вакытында гына, 2002 елда, 2010 елда, аңа кадәр без юк дәрәҗәсендә идек, ул ничектер төнән тула торган иде. Икенчедән, ул аңлап торасы инде Башкортстандагы ситуациядән да ул чорда шактый катлаулы иде вазгыять һәм Татарстан белән аралашулар рәсми рәвештә тыелмаса да, рәсми дәрәҗәдә тыелмаса да, ләкин һич хупланмый иде инде андай әйберләр. Шуңа күрә бу үзеннән үзе нидер бер аерымлануга китерде һәм хәтта шундый хәлгә килеп җитте. Безнең галимнәр арасында, әдәбият әһелләре арасында бәхәс китте. Башкортстандагы татар әдәбияты ул аерым әдәбиятмы, әллә татар әдәбиятының бер өлешеме? Һәм хәтта шушы аерым әдәбият дигәндә шактый күренекле каләм әһелләре шушы фикерне күтәреп чыгып безгә тагырга тырыштылар. Аллага шөкер, инде без аңардан кутылдык. Ул әйбердән, ул сепаратизм дигән әйбердән без татар әдәбиятының үзебезне татар әдәбиятының бер өлеше дип исәплибез. Аерылмас һәм бүленмәс татар әдәбиятының бер өлеше. Сәбәпләр, монда килеп җитмәү сәбәпләр әлбәттә теге гаип атта да тәртәдәдер инде ул. Беренче чиратта китап нәшриятләре арасында бәйләнешне ныгытырга кирәк. Менә мәсәлән, килеп җитми дип әйтү бәлки ул бик дөрес тә түгелдер, чөнки
Башкортстан китап нәшрияты белән Татарстан китап нәшрияты арасында килешү бар һәм безгә Казанда басылган татар китаплары килеп җитә. Ул гына да түгел, махсус бер бүлек бар Башкортстан китап нәшрияты кибетендә Татарстан китап нәшриятына багышланган бер бүлек бар. Һәм шундый ук бүлек монда да бар дип беләм мин. Монда да бар дип беләм. Шуңа күрә бәлки киресенчә безнең игътибар җитмәүдер, шәхси игътибар җитмәүгә кайтып каладыр бу. Менә мин мәсәлән, теге ничек дип әйтим инде, Казан бүгенге көндә битараф дип әйтә алмыйм, мәсәлән, ничек дип әйтим. Газет журналларда, мәсәлән, Идел журналын шул алып карыйк, аның һәр сонында диярлек Башкортстан вәкилләре басылып тора. Менә мәсәлән, Айдар Зәкиевлар, шул Айгөл Шаймардановалар, шуннан бик күп инде алар. Бик күп Башкортстан вәкилләре басылып тора. Безгә бердән-бер әйбер аралашуларны ныгытырга кирәк. Менә ниндидер бер теге бәлки семинарлар үткәрү кирәктер язучылар арасында, яшьләр арасында аеруча. Ләкин менә кызганычка каршы Али абый әйтте инде, безнең яшьләр иҗаты бөтенләй диярлек аксы, бөтенләй диярлек юк дәрәҗәсендә. Менә иң яшьләребез 30 яшьлектәр 40-ны куалар. Менә бу инде трагедия. Әгәр менә мин кичәгә уйлап утырдым, Татарстанда 20 яшьлекләр буыны искиткеч көчле, Рүзәл Мөхәммәтшиннар буыны бит инде бу, Булат Ибраһимнар буыны. Мен инде Фәрил Гөләҗевләр һәм башкалар мин аларның барысын да күзәтеп барам һәм ошый Байназаров, Илнар Байназаровлар бер-берсенә ошамаган шагыйрьләр, язучылар бар. Кызганычка каршы без аны белән мактана алмыйбыз. Менә бу зур проблема. Закир әфәнде, сезгә сорау. Казанда менә өлешчә ул сорауга җавап та бирделәр инде. Казанда журналистлар, нәшриятләр тарафыннан Башкортстандагы татар әдипләренә, шагыйрьләренә игътибар җитәрлекме? Сезне менә радио, телевидение тапшыруларында катнаштыралармы? Башкортстандагы татар язучыларын әйтәм инде. Аларның әсәрләрен сорап алалармы вакытлы матбугатта бастыру өчен? Китап чыгарыйк әле дигән тәкъдимнәр бармы? Менә сез бик зур гына матур гына соннар китердегез татар китапларының чыгуы турында. Бәлки җыеп ниткәндә шундый матур сан барлыкка киләдер. Әмма бүгенге көндә дә Башкортстан язучылар берлегендә агза булып 56 кеше 56 татар әдиби тора. Агзалыкка алынмаганнар алар йөзәрләп санарга мөмкин. Шул вакытта былтыр хәтеремгә алышмаса 8 татар телендә китап чыкты. Ondan sonra davam ettirgem başka yıllarına. Buna hazır uylap qarargam ki nindi mümkünçiliklerimiz var. Bizning edebi eserlerini okuvchilarga ko'rsatuv masalasi. O'zimizni tanıtу, shaxs bo'larak, o'zimizni tanıtу yozuvchi bo'larak. Mana mening so'nggi kitobim masalan 7 yil nashriyatdagi kitobiyatda anasi 2 martaba qisqartildi. Olamag'ina gazet qiyag'azında kitirilib chiqarildi. Hozir men yangidan 4 yil kitam qo'sha, men unda 3 qo'l yozmam yata. Ular hali chiqarga birinde ne yo'q, perspektiva yo'q deb aytilgan ekan. İkinci matbuatda birden bir tatar tilindagi jurnal Tulpar jurnalı. Bunda Tatarstanda onu bilmirler de olsa gerek. Ko'rsatasiz. Tulpar jurnalı ko'rsatasiz. Oyuna 2 martaba chiqa. Tog'in 2 oyga birden. 2 oyga bir martaba chiqa, g'afur etigiz. Tog'da ana shu 56 sonni aylanib qaytaganda 56 yozuvchilar birligindagi ittishlarga ko'pmi martaba ularning bunda ko'rinishga chiqarga mumkinchiligi bor. Mana shu problemalar keltiraydi. Haligiga Yıldız Fazlitdinov aytgan problema yoshlar kelmay, ular bit ko'rib turalar. Nechik kelirga tegishdi, nechik ettirib o'zlarini tanittirga tegishlar. Bir qatlavli masala bu. Birdan, ikkinchidan uning moddiy yog'ini olsak endi o'ltirda aytib da turasi yo'q. Hozir bizda gonorar to'lovlar bitdi u. Bosilgan she'rlarga, nelarga direkte rayon, şehir basmalarında gonorar to'lov bitini yo'q. Respublika basmalarında ezmez taraf kalgan. Buna bu meselelerin bütünsün birleştirgem ki de iyi gençlikten korkam ki biz bitinde yakınlaşkan biz sonumuz bilen Tataristan'daki Tatarlarga. Buna küp mü mümkünçilikler var.
һәм күпме Башкортстанда ул татарларга мөмкинчелекләр бар. Ана шуны нитеп чагыштырып карарга мөмкин. Проблемалар менә шуларда. Менә мин әйтеп киттем инде. Татарстан яңа гасыр телевидениесе безгә карау мөмкинчелеге тугач, без үзебезнең мөхитебезгә әйләнеп кайткандай булдык. Без бүгенге көндә Татарстанда булган bütün хәл вакыйгаларны мәдәнияттәге, әдәбияттәге белеп, нидеп торабыз. Шәхесләрне беләбез. Һәм хәтта шунысы кызык, бездә үткән кайбер мәдәни чаралар, татар әдипләренә бәйле мәдәни чаралар, татар шәхесләренә бәйле мәдәни чаралар, без Татарстан яңа гасырдан карап беләбез шуларны. Үткән икән безнең Уфада да шул ниләр дип шундый бер. Менә шундыйрак проблемалар бар. Ну, нәрсә дип әйтим, монда теләк кенә теләп калыр, теләргә кала. Күпмедер адым ясалырга тиештер дип Татарстан язучылар берлеге тарафыннан менә безнең якка таба. Бездә булган мөмкинчелекләр белән күпмедер адым ясарга тиештер менә бу якка таба. Безнең әдәби кыйблабызга, мәдәни кыйблабызга таба. Менә шулай әйтә торган сүз. Рәхмәт, Дилбәр ханым. Тулпар журналының тиражы нинди бүген? Бүгінгі күнде 2300 дана. Казаннан, Татарстаннан алдырып алучылар күпме? Андый статистика бармы? Ничек? Казан, Татарстаннан алдырып алучылар күпме бу журналны? 40лап дип беләбез бүгенге көндә. Шулай да менә багланышлар җитми дигән фикерләр берничә тапкыр яңгырады. Мәсәлән, бездә Идел әдәби журналы бар, Казанлыклар әдәби журналы бар. Ниндидер уртак проектлар турында сөйләшкәнегез юкмы сезнең алар белән? Гомумән Татарстандагы әдәби журналлар белән бүгенге көндә мөнәсәбәтегез нинди? Кызганычка каршы, соңгы арада андай уртак проектларыбыз юк дип беләм. Бердән-бер моннан берничә ел элек Майдан Шаллы шәһәрендә чыккан Майдан журналы белән уртак проектыбыз булган иде. Аларның шагыйрьләре, язучылары бездә әсәрләрен бастырды һәм без үз чиратыбызда үзебезнең әсәрләребезне тәкъдим иткән идек. Ләкин менә Казан утлары белән уебыз бар иде, ул калды, онытылды. Һәм шулай ук Идел белән дә андый алмаш саннар эшли алмадык, кызганычка каршы. Һәм аны танырга кирәк, чынлап та бәйләнешләр безнең юк дәрәҗәсендә дигән дә була. Менә шушындый күмәк рәвештә, оештырылган рәвештә. Инде айрым шәхси аралашулар була. Безнең язучыларыбыз, шагыйрьләребез басылып тора. Без инде үзебезнең якташларыбыз, мәсәлән, Рим абый Идиятуллинның әсәрләрен һәр вакыт Казанлыкларында күреп торабыз. Хадиса Памедарисованың һәм бу аңлашыла да алар Татарстан язучылар берлеге әгъзалары. Һәм менә безнең инде Кәрим Кара күчеп китте Башкортстаннан Татарстанга, безнең танылган язучыбыз. Һәм шулай ук шундый күренеш, элек менә шагыйрьләр арасында күзәтелсә, шундый күренеш бер буын булып китсә, Роберт Миңнуллин, Рәдиф Хаташлар, Юзеев, Илдар Юзеевлар һәм башкалар. Соңгы арада без прозаикларның күчешен әзрәк дәрәҗәдә күрәбез. Мәсәлән, Кәрим Кара, Марат Кабировны беләбез бит инде, һәм Хисаметдин Исмәгыйлев белән Рафкат Рысаев, алар Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. Шагыйрьләрдән киткән кеше бүгенге көндә югышмасам әлегә күренмәй. Тулпар журналының интернетта версиясы бармы? Безнең сайтыбыз башланып киткән иде. Без инде шушы безнең икътисади күршек сәбәпле Марсель Салимов әйтмешли, оптимизация процессы барлыкка килде бит инде. Һәм ничә редакциялар кушылырга мәҗбүр булды, һәм без Кызылтаң нәшрият йорты белән кушылдык. Кызылтаң безнең шушы басмабыз бит инде 100 яшьлек шушы Кызылтаң гәзите. Төп басма, һәм анда аның канаты астында чыга иде Әллүки. Һәм без килеп кушылдык, шушы Тулпар журналы шушы бер канат астында чыга башладык. Һәм Кызылтаңның сайты әйбәт эш гөрләп эшли, ләкин безнең башланды да тукталыбрак калды. Һәм ләкин без инде социаль челтәрләрдә үзебезнең эшебезне башлап җибәрдек. Үткән елны җәй көне һәм кыска гына вакыт арасында 1400 ләп
кешебез җыелды. Һәм шунсы кызык статистиканы исәпкә алсак, 30% кеше кереп карый безне Казаннан, һәм 10% Чаллыдан кереп карыйлар, калганнары инде Башкортстан һәм чит илләр. Һәм ул әйбәт кенә эшләп китте безнең одноклассники шелтәрендә һәм ВКонтактеда. Facebook белән Instagramга әлегә өлгермәдек. Рәхмәт. Һәм инде сорау Марат абый сезгә. Марат абыйга сорау. Сез күзәтүче буларак сорау бирәсем килә, сез Башкортстанның халык шагыйре. Сез күзәтеп барасыздыр, менә иҗат кадере, иҗатчының кадере, әдип кадере турында сөйләшәсе килә сезнең белән. Башкортстанда иҗатчыларны кадерлиләрме? Татарстанда ныграк кадерлиләрме? Кем-кемнән үрнәк алырга тиеш дип саныйсыз сез? Ишетеп җитмәдем мин Аларга сорауларны. кирәк булыр сорау. Марат абый, Миңа язып бирегез. менә иҗатчыларның кадере турында сорыйсы килә сездән. Башкортстанда иҗатчыларны ныграк кадерлиләрме? Татарстандамы? Һәм кем-кемнән үрнәк алырга тиеш дип саныйсыз? Хәзер шуннан башлыйм әле сүземне. Менә әле әйттеләр, монда теге китап нәшриятләре китапны бәләкәй тираж белән чыгаралар. Һәм барып җитмиләр бит. Шулай бит. Ә менә мин балачакта сугышка кадәр 34, 35, 36, 37 еллардагы Казанда чыккан барлык китапларында безнең авылда табылалар, безнең өйдә табыла иде. Бу инде безнең авыл караңгы авыл, таулар арасында яткан бер татар авылы. Анда да барып җиткәч, Казанда чыккан китаплар. Димәк, ул вакытта элемтә нык булган. Элекке элемтәләр. Монда теге ул вакытта баш союз, тат союзлар эшләде бит. Китап сатуны алар оештыралар иде. Хәзер белмим, бу оешма бармы, юкмы? Китап сату дигән нәрсә аларның нигеннән бурычыннан төшкән булса кирәк. Инде бәйләнешкә килгәндә, заманында әле күптән түгел дип әйтгәндә Татарстан белән Башкортстан арасында Кытай стенасы салып куйганнар иде. Бик нык стена иде ул, аны җимереп, заман берничә кеше генә җимерә алмый, аны тракторларда җимерә алмый иде. Ә менә еллар атмосфераның үзгәрүе аның берничә өлешен алып ташлады. Хәзер инде безнең арада аз гына бәйләнешләр ачыкланды. Шулай да бик әле җитәрлек дәрәҗәдә түгел. Ондан соң элегрәк аерым шәхесләр арасында дуслык, язучылар арасында дуслык көчле иде. Революция кадәр ул бөтенләй нык булган. Казан, Астрахань, Оренбургтагы яшәгән язучылар белән Казан язучылары арасында үзара мөнәсәбәт тә нык булган, һәм алар аралашып та яшәгәннәр үзара. Һәм укучыларның гына аралашуы бер хәл, язучыларның үзләренең аралашуы кирәк. Менә бу Казанга безнең килүебездә ана шул аралашуның бер төре. Чынлап та бездә монда Татарстанда бездәге татар язучыларын бик белеп битмиләр дип әйтер идем. Һәм ни өчен белеп битмиләр? Чөнки андагы чыккан китаплар әле әйтелде, Башкортстанда гына торып калган, монда килеп җитми дип. Оннан соң әдәби тәнкыйть дип әйтгәндә Уфада чыккан татар китапларына рецензия дигән бер әйбер булырга тиеш. Ул инде пропаганда, китапны пропагандалауның бер төре. Менә шушы җитешми бугай инде Казан газета журналларына. Менә шул өлкәдә эшләр безнең байтак дип уйлыйм мин. Рәхмәт. Хәзер инде коллегаларга сүз бирәсем килә, аларның сораулары бардыр. Рәхим итегез. Татар-информ, рәхим итегез. Хәерле көн, Татар-информ, Диния Юсупова. Алик Харисович, минем сезгә шундый сорау бар. Менә Тукай премиясын алучы язучылар арасында Башкортстаннан чыкканнары соңгы елларда юк. Бу сезне үпкәләтмиме? Сездәге үпкәләшкә кешеләргә җитәрлек. Безне бу нәрсә үпкәләтми дип, без аның
Суфиян Поварисов исән чакта мин үзем 3 мәртәбә аның монда документларын китердем, шушы Тукай бүләгенә үткәрмәделәр. Шуннан соң без инде менә планда бар иде Ремедиатуллин, шуны Фарид Габдрашевлар бирергә. Марат абый да шуның өчен бу сездән артмый бу нәрсә. Шуның өчен безгә ул көчәнүнең кирәге бар микән, юк икән, безнең шуның өчен кәеф тә төшеп тора. Чөнки бу Тукай премиясе тирәсендә шул хәтле кызыгы кирәкмәгән ямсыз күренешләр ул безне куандырмый. Рәхмәт, тагын сораулар. Мөмкин. Хәерле көн. Минем сорауым тел вазгыятына бәйле. Безнең татар теленә дә бик зур һөҗүм булды быел федераль үзәктән, башкорт теленә дә шулай ук һәм башка милли телләргә дә. Менә бу очракта телләрнең бетүе татарга да, башкортка да яный. Бу очракта Башкортстанда иҗат итүче әдипләр, язучылар башкорт әдипләре белән бергә берләшеп шушы хәрәкәтне булдырырга мөмкинлекләр бармы һәм сез бу юнәлештә эшләргә телисезме яисә юкмы? Беренчедән, бу мәсьәләдә, телләр мәсьәләсендә без инде хәбәрдарбыз. Башкорт Татарстан язучылары Россия президенты Владимир Путинга мөрәҗәгать юллады. Шундый ук мөрәҗәгать Башкортстан язучылары тарафыннан да әзерләнде һәм җибәрелде дип беләм. Һәм анда башкорт язучылары белән бер рәттән татар язучылары да кул куйды. Мөцәббер. Әлбәттә, урам җыеннары узды. Моны инде башкорт оешмасы үткәрде һәм башка оешмалар үткәрде. Анда инде безнең татар язучылары, шагыйрьләре 2000-дән артык кеше җыйдылар алар. Катнашмады дип беләм. Ни өчен? Сәбәп бер. Теге урыста бит бар, между молотом и наковальней дигән әйбер. Теге бер яктан башкорт милләтчелеге, бер яктан рус милләтчелеге, без уртада калабыз. Тегеләй дә булай да отылуда инде. Шуңа күрә урамга чыгулар булмады безнең тарафтан. Ләкин менә шушы мөрәҗәгать кабул ителде дип әйтик. Дәвам итеп сорауны. Бу Башкортстанда татар телен дәүләт теле статусы булмауга да үпкә зур, һәм бу мәсьәлә хәл ителмәде. Әдипләр башкорт ягыннан да, татар ягыннан да шушы мәсьәләне куеп яңадан эш итү мөмкинлеген күрәсезме сез? Бүгенге вазгыятьтә мин гомумән хәзер ул дәүләт телләренең әгәр менә шушы теге туган телләрне өйрәнү мәҗбүри түгел дигән теге тезистан соң ул дәүләт теле дип игълан итү нидер бер бутафор, нидер бер шундый бер теге исемгә бар соңга юк дигән кебек әйбергә кайтып калып маташа. Шуңа күрә инде хәзер аның турында сүз кузгатканда кеше юк. Ләкин мәсьәлә бердән бер мәсьәлә бар безнең алда. Татар теле дәүләт теле булмаса булмасын, ләкин мәктәпләрдә татар теле укытылырга тиеш. Туган тел урынына, туган тел буларакмы, я булмаса предмет буларакмы, әгәр шушы Көнбатыш регионындагы, Төньяк Көнбатыш регионындагы мәктәпләр элекке 89-нчы ел дәрәҗәсенә күтәрелә икән татар мәктәпләре, безгә хәтта ул статус та кирәкми. Барысы да җитәчәк. Илдус әфәнде, менә шушы туган телләрне өйрәнү мөмкинлеге Башкортстанда икенчерәк вазгыять ул. Татарларга да үзенең татар телен өйрәнү мөмкинлеген ачты. Шулай да татар районнарында татар телен өйрәнәм диючеләр арттымы яисә юкмы? Ниндидер статистика бармы, әзме күзәтү бармы? Халык нәрсә дип уйлый, яисә татар теле кирәкми, рус теле кирәк дип әйтәме? Янә бер бик кызык күзәтү ясап үтим инде. Фольклор практикасына студентларына алып чыктым. 2007 ел микән чыктык без Чакмагыш районына. Авылын хәзер булай гына калмаш түгел. Эш аңарда түгел. Бардык авылга, шуннан сөйләшеп киттек. Элек бу мәктәп татар мәктәбе булган. Тел турында закон кабул иткәнче. Телләр турында закон кабул ителгәч, булардан таләп итә башлаганнар башкорт теленә күчүне. Булар шуңа җавап итеп рус теленә күчкәннәр.
Менә аңлыйсызмы? Теге хотели как лучше, получилось как всегда. Нәтиҗәдә татар да атылды, башкорт та атылды. Кем чыкты инде? Теге менә кайда мәсьәлә дигән Атнабайның сүзләре бар бит. Татардан да башкорттан да урыс тула. Вәт бәлә менә кайда мәсьәлә. Менә нәкъ шушы әйбер килә дә чыга инде. Ничек дип әйтим? Менә шушы укыту, мәктәпләрдә укыту мәсьәләсендә тигезлек булмыйча торып, безгә нәрсәләр турында фикер алышуда урынсыз миңа калса. Телнең үсеше. Ул газет, журнал санында да түгел, театр санында да түгел, беренче рәттә менә шушы татарча укытучы, милли телләрдә укытучы мәктәп санында. Һәм аның дәрәҗәсендә. Менә тагын бер мисал, бүген мин монда бер ике эштән качып килдем дөресрәк. Беренчесе моның бүген ачылды конкурс, ел укытучысы, татар теле һәм әдәбияты буенча ел укытучысы конкурсы ачылды Башкортстанда. 10-нчы тапкыр үтә ул 2008 елдан башлап. Икенчесе безнең Башкорт дәүләт университетының татар филологиясе һәм мәдәнияты кафедрасы бүген Туган як шигърияте дигән сәнгатьле уку конкурсы үткәрә. Ул да булса Башкортстанда туып, шунда иҗат итүче татар шагыйрьләренең шигырьләрен сәнгатьле уку буенча конкурс инде. Бездә теге чаралар үтеп тора, Рима үзең дә беләсең инде. Шуңа күрә ничек дип әйтим. Ну кыскасы белән шушы мәгариф өлкәсендә үзгәрешләр булмыйча торып, безгә әле бүтән әйбер турында сөйләү урынсыз. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Сөембикә журналы. Хәерле көн. Инде безнең тема Башкортстанда татар әдәбияты үсештәме дигән сорау булгач, минем шунда сорау бирәсем килә. Сездә менә нинди темаларга язалар хәзер Башкортстанда? Һәм кайсы жанр, шигъриятме, прозамы, зур-зур романнар языламы? Шигърияттә нинди, бу бәлки Дилбәр апагадыр инде ул. Ниндирәк темалар һәм нинди жанрлар күбрәк? Рәхмәт, Ландыш. Бая әйтеп киттем бит инде прозаикларыбыз Казанга китә дип. Менә безнең журналист кызларыбыз да бит Казанга китә башлады. Менә Рима Бикмөхәммәтова, Җәмилә Зарипова, менә безнең яшь кызыбыз шундый күренештә күзәтелә икән. Һәм моны инде аңлатырга кирәктер мөгаенда Казанның һаманда магнит кебек тарту көчен ничек кенә әйтмик, бездә мөхит бар дисәк тә Казан булып кала. Һаманда үзенә әйди яшьләребезне, талантларыбызны. Һәм ләкин шуңа карамастан бездә инде шигъриятта, прозада бүгенге көндә мин үсештә дип әйтсәм, мин ялгышмасмын. Ни өчен дигәндә, ул үсеш бит инде күренә санның сыйфатка күчүендә. Моннан 20 еллар элек, 25 еллар элек Башкортстанда татарча повестьләр, татарча хикәяләр, татарча шигырьләр хакында без сөйли алмасак, ләкин алар санаулы гына булса, бүгенге көндә инде безнең шушы журналыбызда сан сайын чыгып килә повесть, романнан өзекләр, хикәяләр, шигырьләр бит инде. Һәм газетләребездә дә шулай урын бирелә. Һәм проза өлкәсенә килсәк, анда инде роман жанры иҗат ителүе прозаның үсеш дәрәҗәсен күрсәтә диябез. Һәм соңгы арада безнең шушындай роман жанрына кизәнә алган язучыларыбыз барлыкка килде. Мин бик шатмын. Һәм ак көннәш белән көннәшәм дияргә була. Менә берсе безнең янәшәмдә утыра Закир Акбаров. Аның диалоги дип әйтсәк тә була, почтальон малае дигән, без аны повесть дип биргән идек микән, ялгышмасам, ләкин аны бүген үлем роман инде ул, һәм дә аның дәвамы буларак икенче өлеше еллар һәм юллар романы. Ул инде безнең бер өлешен генә бирдек Тулпарда. Ул аны үз исәбенә басып чыгарырга мәҗбүр булды. Ни өчен дигәндә, әлеге дә бая китап нәшриятында тапшырса, ул анда озак кына ятачак. Аның инде иҗат җимешен бүген үк күрәсе килә. Сез аны алып та килгәнсезрәйме, Закир абый? Һәм шуннан икенче язучыбыз безнең менә шулай ук сезнең арагызда утыра, ул Заһид Мурсиев, Караидел районыннан. Ул шул хәтле башкортча әйткәндә нык-шымалылык, шундай тырышлык белән иҗат итә. Үзен үзе Мюнхгаузен кебек, шәшен үзеннән үзе өскә тарткан кебек
самосовершенствуется дип әйтергә кирәк, үз өстендә эшли. Аның романы Солтан Яр ул килгәч без шутлап караган идек, санап, әгәр Тулпар журналында бирсәк, безнең 20 санга җитәр иде бүлеп бассак аның романын. Миңа калса инде менә дигән яхшы әсәр, ләкин шулай ук ул чират көтеп ята, ялгышмасам Башкортстан китап нәшриятендә. Менә шушындай проблема бар, әлбәттә, язылган әсәрләр тиз генә дөнья күренми. Интернетта ул шыга, ялгышмасам татар китабы дигән ресурстамы, сайттамы, анда аның әсәре бар, ләкин редакторланмаган, ителмәгән, битләргә салынмаган, версткаланмаган, укыр өчен уңайсызрак. Менә шушы 2 роман хакында әйтер идем. Шуннан безнең бик талантлы язучыбыз Айдар Зәкиевнең иҗатын шулай ук телгә алмый булмый прозаиклардан. Һәм шулай Габдулла Вафин. Менә без 13-нче елда чыгарган идек Туган як әдипләре дигән китап. Монда инде без 25 прозаикның иҗатын тәкъдим иттек, өзекләр әсәрләреннән фотографиясы, библиография, ягъни биографиясыннан кыска гына мәгълүмат һәм басылган әсәрләре хакында мәгълүмат бирдек. Без инде үзебезгә бернинди дә игътибар көтеп ала алмагач, башкорт тәнкыйтьчеләр ягыннан да, татар тәнкыйтьчеләр ягыннан да мәҗбүр булдык. Үзебез шушындый китап эшләргә җыентык. Моның бер авторы Альбина Халиуллина, БТПОдан һәм берсе мин. Шуннан инде шигъриятка килгәндә, мөгаенда безнең Илдуска юлларга кирәктер бу сорауны. Шигърият үсеше хакында. Безнең шигъриятка килгәндә Башкортстан борын-борыннан шагыйрьләре белән татыткан һәм әле дә әгәр без уйлап карасак, ул безнең шагыйрьләр үзләренең дәрәҗәсе белән Казаннардан һич кенә дә калышмый. Аның менә бер күренекле вәкиле, бөек вәкиле дип әйтәм, янымда утыра, Марат абый Кәримов. Бөекләрдән бөеге. Шуңа күрә безнең инде әлегә бик көчле шагыйрьләребез бар. Мин аларны исемләп тә әйтә алам. Римовый Идиятуллин, Салават абый Рахматулла. Шуннан соң Фәрит абый Габдрахим, үзе милләтпәрвәр кеше, бик зур һәм бик көчле талант. Өлкән буын булса, урта буыны без менә дигән Мөнир Вафиннар буыны, шулай ук анда Лилия Сагыйдуллиналар. Кыска Марис Назиров мәрхүм бар иде. Хариса Мөдәррисова. Шуннан соң яшьләребез әле без исәпләп утырдык. Әгәр нисбәт буенча карасаң, теге шигъри таланты белән проза таланты ягыннан карасак, менә бу Нурлан Ганиев белән Руслан Сөләймановларның талантына бердән-бер прозаик Айдар Зәкиевнең таланты гына бәрабәр. Ләкин менә тагын бер тапкыр кабатлыйм инде, алардан соң киләсе буын кызганычка каршы бик үк шатландырмый. Бар ул әлбәттә. Менә бик яхшы бер кызыбыз үсеп чыккан иде. 20 генә яшьлек ул. Розанна Кашапова. Ләкин кызганычка каршы быел хикәяләр дә бар иде. Инде китапка да әзерли башлаган идек. Ләкин кызганычка каршы дип әйтү бәлки бу хатадыр да инде. Ләкин язмыш шулай кушкан, ул Татарстан егетенә кияүгә чыгып, Лениногорский шәһәрендә күчеп китте. Менә шундый вакыйгалар безнең талантларны һаман Казан ашый. Элек ничек булган, әле дә шулай. Нәрсә дип әйтим? Шигъриятта менә төп проблема, тагын бер тапкыр кабатлыйм, ул яшьләр булу. Ул прозада да шул. Ләкин татар әдәбиятының 20 яшьлекләр буыны нигездә поэзия төрендә иҗат итә, поэтик жанрларда иҗат итсә, безнең кызганычка каршы ул буын юк. Менә иң аяныч әйбер шул. Урта буын белән өлкән буынга инде анда ниндидер бер. Аны тагын бер әйбер бар бит. Менә тагын бер тапкыр кабатлыйм. Менә шушы теге бер мәлне безнең шигърияттан ниндидер татар шигъриятынан аерып карау башланды. Янәсе бездә ниндидер бер хис бар. Ул башкорт шигъриятыннан килә. Татарстан шигъриятында хис юк. Бар тик акыл шигърияты генә дигән шундый бер караш
килеп чыкты. Ул чынлап та чыкты. Һәм ул 2000 еллар башында шактый популярлашып та киткән иде. Шунда мин бер сорау биргән идем. Мәйтәм алай булгач, Мәдәрис Әгълам, Зөлфәтләрнең мәйтәм, ничек бүтән залларны җылатырлык хис аларда каян килеп чыккан? Нәрсә Уфага килеп башкортлар белән аралашып киткәннәрме дип әйтәм. Җавап бирә алмадылар ул сорауга. Миңа калса инде монда төп игътибарны без шигърият турында сөйләгәндә төп игътибарны язучылар, шагыйрьләрнең индивидуаль стиленә, шәхсиятле стиленә юнәлтергә тиешбездер. Чөнки шагыйрьләр Татарстанда да, Башкортстанда да мең төрле ничә шагыйрь бар, шушы хәтле стиль бар. Мәсәлән, шул Татарстанга күчегәйдәгез. Гази Нурмуратның стилен мисал өчен Рәмис Әймәт стиле белән бутап буламы? Булмый. Иркаил Зайдулланы мисал өчен менә күптән түгел генә вафат булган, күптән түгел шушы көннәрдә Иллюс Галиев белән бутап буламы? Булмый. Аларның һәрберсенең үз тавышы бар, үз моңы бар. Башкортстанга күчсәң, Фәрит абый Габдрахимны мисал өчен Ремедиатуллин белән бутап буламы? Булмый. Мөндир Вафинны Марат абый Кәримов белән бутап буламы? Булмый. Аларның һәрберсенең үз нигезе. Лилия Сагыйдуллина Фәнидә Харасы белән бутап буламы? Юк. Менә шуңа күрә теге ниндидер бер теге төбәк шаблон төзеп, ниндидер бер теге уртак агымнарга берләштергәнче миңа калса, һәр шагыйрьгә аерым игътибар кирәк. Һәм һәр шагыйрьнең үз стилен, үз сурәтләү чараларын, үз образлылык системасын, образлар системасын өйрәнү миңа калса бу көндә үзәктә торырга тиеш инде. Менә бу уңайдан тагын бер фикер әйтим әле, әйтергә онытканмын. Аллага шөкер, рәхмәт. Нәрсә генә дип әйтсәк тә, ул соңгы Марат абый да әйтте, кирпечләр әкренләп ватыла. Шул кирпечләрнең ватылуының бер үрнәген, бер мисалын китерергә рөхсәт итегез. Менә әлеге көндә әзерләнеп ята тарих тел әдәбият сәнгать институтында татар әдәбият тарихының 8 томлыгы. Һәм шунда инде 60-нчы еллардан башлап Башкортстандагы татар шигъриятына, татар әдәбиятына игътибар бүленәчәк аерым бүлекләр булачак. Чөнки мин шигърият буенча үзем әлеге вакытта мәкалә язып ятам. Дөресрәк утырам, әлегә уятмыйм. Һәм анда безнең шигърият лаеклы рәвештә күрсәтелер дип уйлыйм инде мин. Бу әйбер әле беренче тапкыр андый хәл булганы юк иде. Элек теге бер республика бер әдәбият дип каралайды бит инде. Әгәр Башкортстан икән башкорт әдәбияты, Татарстан икән татар әдәбияты. Хәзер менә шундый теге шикләрне җимерү эше башланды. Аллага шөкер, һәм киләчәктә моның нәтиҗәләре күренер дип уйлыйм. Рәхмәт. Тагын Татар-информ беренчеләре. Шундый сорау, менә без яшьләр багланышларны интернетта алып барабыз. Башкортстан әдипләре интернетта ни дәрәҗәдә актив? Кем җавап бирә? Бу чыннан да бик актуаль сорау. Безнең өчен дә без электрон мәгълүмат чарасы буларак та сорау Татар-информнан булды. Мин инде боягы сорауга да дәвам итеп, таяк ике башлы. Мәсәлән, без әдәбият үсештә дибез, шынап та үсеш икәнен үзебезчә исбатладык, кебек романнар иҗат ителә дидек. Шуннан соң тәнкыйть тә барлыкка килде дибез. Ләкин аның бит әле бүгенге көндә язу белән генә түгел, укучысы кирәк. Элек менә безнең Толпар журналы 35 мең тираж белән чыккан вакытлары бар иде. Чыга башлаган вакытында 90-нчы елларда. Бүгенге көндә безнең 2300-гә калдык. Һәм мин шулай белән Казан утларыныкы да 4000 шамасы ялгышмасам, Сөембикәнеке ничәдер инде 5000. Димәк, язучылар бар, үзебезчә үсештәбез, иҗат итәбез, ялкынланып. Безне укыйлармы, безне ишетәләрме? Менә монысы бүгенге көндә иң олы безгә генә түгел, һәм Татарстан язучыларына, шагыйрьләренә кагылышлы иң олы проблемаларның берсе. Һәм элеккегечә без инде идеологик яктан безгә дәүләт бик таянып бетми, аңлавымча. Һәм бүгенге көндә без үз көнебезне үзебез күрергә тиешбез, үз укушыбызны үзебез табырга тиешбез кебек. Һәм шушындай бер тенденция барлыкка килде, үзенең китабын язып, һәм аны үзең чыгарып, һәм менә Закир абый чыгарды, ләкин ул аны сату турында уйламый да, мәсәлән. Ул аны бүләккә таратып бирәчәк, үзенең 200 мең тиражын, мәсәлән. Ләкин бүгенге көндә шундай вәзгыять, шушы китапны укушыга тәкъдим дә итәргә кирәк, һәм аны сата да белергә кирәк мөгаен, һәм яхшы итеп реклама да эшләргә кирәктер.
Беренче карлыгачлары күренә, мәсәлән, безнең якташыбыз Ушалы районыннан Зифа Кадырова. Аңа әлбәттә бик каты күсәкләр эләкте. Яратмадылар аның шулай итеп эшләвен. Һәм бернигә карамастан ул 100 меңнән артык китап сатып, аны сүксәк тә шушы татар телен, халык аңлаган гади телне җиткерде, халыкны китап укытты. Һәм аның мәсәлән шушында тагын күренеш Венера Мәҗитова, журналист, Кызылтан журналисты. Ул бүгенге көндә шундый проектлар эшли. Аш-су рецептларын татарча аппаратта, интернетта аны бик мощно итеп рекламалый, һәм аның нәтиҗәсе дә була, сатыла. Һәм Хуҗабикә китабында бер карасаң без көлеп карыйбыз, ул җитди бер кебек түгел. Бернигә карамастан татарча халыкны укыта, җәлеп итә. Без регенә горур гына утырабыз, китап чыгарабыз, роман язабыз, ләкин аны тарату хакында, аны халык белән эшләү хакында уйламыйбыз. Һәм моңа инде киләчәктә әдәбият үсешен уйлаган, сөйләгәндә шушыны мәсьәләне дә күз алдында тотарга кирәктер. Һәм әдәбият рекламалау мәсьәләсен, халыкка тәкъдим итү мәсьәләсен, бәлки менә артистлар белән эшләгән кебек, менә Рифат Фәттахов бит күтәрә артистларны. Шуның шикелле Рифат Фәттахов бәлки алынырга тиештер, безнең китапларыбызны рекламаларга шушындай итеп югары дәрәҗәдә, бәлки башка продюсерлар һәм шул ук вакытны акчасын да эшләргә. Анысы инде ачык мәсьәлә булып кала. Һәм бу яктан интернет, менә сезнең сорауга җавап итеп инде, интернет бик күп мөмкинчелекләр ача. Без аны үзебез дә сизәбез. Мәсәлән, ВКонтактеда бәйләнештә битебез барлыкка килгәч, яңарак кына менә Стәрлетамактан бер экономик факультетта укыган кыз язып җибәргән шундый хикәясен. БГПУдан бер кызыбыз язып җибәрде. Ул ничектер яшьләргә аңлаешлы, алар ышанып кабул итә, һәм безгә бәйләнешкә чыгалар. Без инде үзебезчә мәкаләләр бастырырга тырышабыз, группага бирәбез, аннан инде үтәрлек булса журналга да тәкъдим итәбез. Рәхмәт, тагын бер сорау мөмкин. Аннары вакыт чыга. Римма? Минем сорау бар, ачыклык кертсәгез иде. Татар телендә иҗат итүче татар язучыларның китаплары елына күпме басыла, ничә китап һәм нинди тираж белән? Бу Башкортстан китап нәшриятына. Һәм соңгы елларда Татарстан китап нәшрияты Башкортстанда иҗат итүче татар язучыларның китапларын чыгардымы? Һәм күпме, җитәрлек күләмдәме? Шул сорауга җавап бирсәгез иде. Демәк, китап нәшриятында, Башкортстан китап нәшриятында татар телендәге китаплар чыгару эше 94 елда башланып китте. Һәм инде соннарын әйттек без, 200, хатırlamасам, бу елга инде 220дән артык китап чыккан. Ул сон елдан ел орта дип әйтеп булмый. Ул кими, ләкин кими ул теге ничек дип әйтим, пропорциональ рәвештә башкорт телендәге китапларда кими, рус телендәгеләрдә кими. Һәм сез аның сәбәбен үзегез дә аңлап торасыздыр инде, чөнки ситуация бердән безгә хәзер язучылардан бигрәк укучылар үстерергә кирәк. Безнең язучыларыбыз укучылардан күбрәк, кызганычка каршы. Хәтта 1000-1000 тиражлы китаплар чыга, алар еллар буена сатылмыйча ята. Һәм ул язучының таланты булмаудан түгел, менә нәкъ шушы туган телләр укытылмаудан. Китаплар әлеге вакытта чыгып килә елына 6-7, 8 татарча китап. Соңгы вакытта шундый бер гадәткә керде. Кагаз формат белән бергә электрон формат чыга башлады. Менә быел хатırlamасам 2 китап, 3 китап андый планлаштырылган. Бу беренче чиратта Акчарлаклар альманахы, бу яшь иҗатчыларга багышланган җыентык, яшь иҗатчылар иҗатына багышланган хезмәт. Шуннан соң Лейсән Кәшфиева һәм Лейсән Якупованың җыентыклары шулай чыгарга тиеш. Менә әле яңа гына табадан төште Лилия Сагыйдуллинаның яңа җыентыгы. Аны миңа калса Татарстанда да яхшы белергә тиешләр иде. Бик матур, бик яхшы җыентык. Һәм инде монсы мактану дип кабул итсәгез итегез ит. Кабул итмәсәгез итмәгез. Тарихта беренче тапкыр Башкортстан татарлары фольклоры күп томлыгының беренче томы нәшр ителәчәк. Ул 20 табактан артык аның күләме. Бу риваятлар һәм легендаларга багышланган том инде. Менә бу мин кол куеп киттем. Теге кызганычка каршы чак кына бер атна соңрак әгәр бу әйбер үткән булса, мин монда алып
Юғансына өлгешмәді бары тау. Қойткаш қойылға идатсын. Татарстан китап нәшриятына келгенде, менә бу инде шынлап та ауыртқан бір мәселе. Меңа қалса енді көптеннен Татарстан китап нәшриятында біздің татар жиынтықлар шыққан. Соңғысы Мөнир Вафинның Дүния құласа китабы болмады екен, 2005 жылы шыққан. Онан соң хатта мен хатırlamаймын да. Марат абай, Алик абай хатırlamайсыз ма? Лейсан Кашфинің мында тапшырып кеткен китабы түгіл ме? Римовый шықты, Идиатулли менә Римовый шықты, Салават Рахматулла шықты, менә ике жиынтық, ике зур жиынтық. Ну, мында енді теге солылық яғынан қарасам, ике жиынтықны айырматыра керек, мен ғафу өтінем. Теге ең бірінші ретте бұл Римовый һәм Салават абайның китапларын айырматыра керек, чөнки алар шундай теге бик солидный жиынтықлар. Менә соңғы китап ул очракта басылган була былтыр, һәм ул Римидиатуллинның Хәерле төн исемле китабы, шигъри жиынтыгы. Һәм бик популяр жиынтык. Ну, бер генә китап ул теге елга 2 елга бер китап ул инде теге русча әйткәндә диңгездә тамчы, капля в море. Шуңа күрә алар күбрәк нәшр ителсен иде дигән өметтә калабыз инде. Башкортстанда меценатлар бармы ярдәм итә торган иҗатчыларга, сәнгатькәрләргә үз акчасын биреп китаплар бастырырга ярдәм? Алигавый булса сезгә инде меценатлар. Меценатлар ягына килгәндә менә без бит инде соңгы вакытларда бөтен дөнья татар конгрессында шушы эшмәкәрләр белән эшли башлады. Менә әлбәттә мин инде аларны быел 8нче кабат алып килдем, эшмәкәрләрне җыйнап. Менә бу безнең Туфановларның чыгышлары, Фәүзия Бәйрәмовларның, Марсель Галиевларның теге эшмәкәрләрне халыкка йөз белән борылыгыз дигән аларның теге шигырьләре барыбер үзенекен эшли. Менә шушы эшмәкәрләрбез булай әйткәндә Коръәнчә яши башлалар, үзләре генә баемыйча халык белән дә бүлешү. Андый күренешләр бар. Язучыларга да, җырчыларга, композиторларга ярдәм итү. Шуннан соң менә алар инде сабан туйларны үткәрүне, шәҗәрә бәйрәмнәрен үткәрүләр үзләре үсенә ала башлалар. Менә бу яктан менә шушы алар белән эшләүнең нәтиҗәсе, әгәр ул аларга башта җан өргә кирәк, милли рух өргә кирәк, шуны тәрбияләргә кирәк. Ансыз, ул тәрбиясез, ул нинди генә чирегән бай булмасын, сиңа ул акча бирми дә, сине ул булай әйткәндә бөтен шушы колак салмый синең милли ихтиҗларыңа, милли теге кирәк нәрсәләргә. Шуның өчен башта без аларда әлбәттә шушы милли рух тәрбияләргә тиешбез. Андыйлар бар. Рәхмәт. Һәм инде безнең кызганычка каршы вакыт чыгып бара. Иртәгә без әле Башкортстанда иҗат итүче татар әдипләре белән Казан милли мәдәният үзәгендә очрашабыз. Менә шул бәйрәм турында да Алик абый әйтеп китсәгез, безнең реклама язарлар иде, журналистлар. Без бу бәйрәм бу форматта инде 4нче кабат үтә. Бөтен дөнья татар конгрессы аның бер проекты, матур проекты. Без монда менә ел сайын шул 12-13 шагыйрь алып киләбез һәм форматын инде шагыйрьләр үзләренең шигырьләрен сөйлиләр, аларның иҗатларын тулырак күрсәтер өчен без алар сүзләрен язган җырларны да әзерләп алып килергә тырышабыз. Җырчылар белән, композиторлар белән шундый матур форматта үтә ул. Безнең әле буш залларда үткәргәнебез юк. Шуның өчен безгә килеп рәхмәт әйтәләр. Хәтта менә былтыр бер ничә кеше килеп, олыгына апалар Башкортстанда сүзнең кадерен беләләр, моңның кадерен беләләр. Рәхмәт сезгә дип менә рәхмәтләр әйтеп киткәннәре булды. Шуның өчен менә бу проект бик матур проект ул, аны без инде гадәткә керттек, традициягә керттек, дәвам итәрбез дип уйлыйм. Әлбәттә безгә ул ярдәм итә үзебезнең иҗатны бер кадәр күрсәтергә, үзебезне күрсәтергә һәм мондагы татар мөхите белән, татар мәдәнияте белән танышырга да. Иртәгә килегез, 18 сәгатьтә Казан милли мәдәни үзәгендә безнең белән очрашуга. Мин исә өстәп әйтим, бу бәйрәмне Татар информ матбугат мәгълүмат агентлыгы онлайнда күрсәтәчәк. Димәк, аны бар татар дөньясында күрә алачак дигән сүз. Рәхмәт. Безнең вакыт тәмам, бик зур рәхмәт килүегез өчен, сөйләшүегез өчен һәм зурларыгызны җиткерүегез өчен. Татар журналистлары аңлагандыр дип шанасы килә һәм безнең багланышлар көчәйсен иде. Рәхмәт.